Appeal to the international guest. Tınlağız. Mında Azatlık Radyosu aşa. Hazırki vaqtda şit illerde yaşauşu sizning vatandaşlarınız söyleyip. Bu Azatlık Radyosu'nun 70 yıllığına bağışlangan подкастлар seriyesi. Шулай итеп, бүгеннән Азатлык Радиосының 70 еллыгына багышланган подкастлар сериясын башлыйбыз. Азатлык Радиосының тарихы, тапшырулары, темалары, журналистлары, сәяси хәлләрнең радиога йогынтысы, радионың сәяси хәлләргә йогынтысы турында сөйләшербез. Берничә спикер булыр. Бүген исә журналист, Азатлык Радиосы мөдире Рим Гыйльфанов белән Азатлыкның иң беренче көннәре, хәтта ки Азатлык Радиосы оешуга нигез булган вакыйгалар турында сөйләшәсе килә. Рим Гыйльфановны сез журналист Кәрим Камал буларак күбрәк тә беләсездер. Исәнмесез, хәерле көннәр. Хәерле көн сезгә дә, тыңлаучыларга да. Кәрим Карагызәлне, сез ничек Азатлыкка үзегез килеп эләктегез? Гомумән Азатлыкны кайчаннан бирле беләсез? Шуннан ук башлыйк әле. Бу үзенә күрә бер тарих, һәм ул минем өчен һәрхәлдә шәхсән Азатлык тарихына тиң тарих дип әйтер идем. Азатлык радиосын мин үзем Совет чорында илдә туып үскән кеше, һәм анда яшәгән кеше. Мәктәпне анда бетердем, университетны анда бетердем. Шуннан соң гына минем турыдан-тур инде Азатлыктагы эшем башланды. Азатлыкка беренче мәртәбә мин ничек килеп юлыктым? Бу юлыктым сүзе иң туры килгәнедер. Чөнки мәктәптә укыганда мин 7нче, 8нче классларда идем. Һәм дә безнең зур бер радиоприемник тора иде. Зур шимадан хәтле ул пластинкада уйнатадыр, янда теленкада уйнатадыр. Радиосын тыңламыйбыз диярлек, чөнки андый гадәт шыбык радиосы бар иде, шул безгә җитә иде. Шуннан соң минем ике туганым Казаннан бер кунакка кайтты да, мин әйтәм бит, ул 7нче класста булганмындыр ул чорда. Шундый зур белем кыяфәте чыгарып, менә бу радионы бит әле аңа антенна куйсаң, сөйләтеп тә була дип, ул мине менә шулай өйрәтте. Без антенна элдек һәм анда озын дулкыннар, я булмаса урта дулкыннар гына түгел, Казан радиосы сөйли торган. Әле башка бар дөнья буйлап сөйләгән кыска дулкынлы радиоларны да тыңлау мөмкинлеге барлыгын ачыкладык. Һәм мин әкренләп анда төрле урысча сөйләгән радиоларны ишетә башладым. Һәм дә шул программнар, шул радиолар арасында кайберләрен бөтенләй тыңларлык түгел хәлдә гыж китереп тыңлый торганнар бар иде. Ансын инде мин соңрак аңладым, ни өчен аны эшләгәннәр. Бу турыда әле без аерым сөйләшәбез дип уйлыйм. Һәм дә урыс радиоларыннан гадәттә Америка авазы, BBC, Deutsche Welle, немецкая волна инде урысча, һәм Радио Свобода бик сирәк булса да ишетелә иде. Һәм бер көнне мин гадәттә без бит инде мәктәптә чакта иртән йокларга ятасың да, иртән торып китәсең мәктәпкә. Шул кичен ниндер бер Америка авазы ешлыгында калдым, ул шул килеш калган иде. Мин иртән уяндым һәм шараклы рәвештә генә кабыз ибәрдем һәм калган дулкында көтелмәгән, бөтенләй ул минем өчен бер шундый мәдәни бер шок булды. Чепсиста татар телендә бер абзый инде ир кеше, һәм мин аны хәзер беләм, ул әлбәттә Гариф Солтан тавыш иде. Татар тарихы турында сөйләп ята иде. Һәм ул тарихны бездә мәктәптә өйрәткән тарих түгел, біз белмәгән өлеше. Мисал өчен Милләт мәҗлесе 17нче, 18нче еллардагы татарның азатлык хәрәкәте, Идел Урал штатларын игълан итү турындагы мәгълүмат, аларны бит безгә сөйләмиләр иде. Һәм менә мин шулай итеп, дөньяда әле татар телендә, саф татар телендә бернинди акцентсыз көн сайын 1 сәгатьлек программалар биреп яткан татар радиосы барлыгын үзем өчен ачыкладым. Менә шуннан бирле инде минем гомер турыдан-туры бүгенге көнгә кадәр азатлык белән бәйле. Һәм мин ул чакта әлбәттә үземне кайчанда булса, шунда шул ул чакта Мюнхеннан сөйләгән радиода якынча 9 кеше эшлидер. Шул 9 кешенең берсе булырмын дип һич уйламадым да, башыма да килмәде. Шулай дәвам итте. Мин тыңлавымны дәвам иттем.
тымалау булмаган әлбәттә, чөнки татар программнарын бик каты тымалыйлар иде. Белмим, башка төбәкләрдә ничек булгандыр, ләкин менә мин яшәгән тау ягында, ул нәкъ менә Самара белән Казан арасында, Самарада зур тымалау станциясе бар. Барлыгын белдем инде мин соңрак. Аны фақат иң иртәнге тапшыруларда сәгать 4-ләрдә, 5-ләрдә генә тыңлап буладыр. Ул Урта Азияга юнәлдерелгән тапшырулар иде алары. Кичке сәгать 9-дагысын 10-га кадәр булганын тыңлау практикактан бөтенләй мөмкин түгел иде. Менә шул, минем тарихым шундый дип әйтергә. Бу да урыс теллеләрендә тыңлап булмый, татар теллесендә тыңлап булмыйдыр инде. Урыс теле белән ничек Азатлыкның Азатлык радиосын гомумән тыңлап булмыйдыр, чөнки ул менә советларда нидер күрәсең бер рант булгандыр инде, ул бик зыяны күрелмәгән радиолар бар иде. Радио, Швеция радиосы мисал өчен анысын тымаламыйлар иде урысча сөйләгәнен. Кытай программасын бик каты, Пекин радиосының программаларын ул заманда бик каты тымалыйлар иде. Албания радиосын, BBC, Америка авазын әле башларын, кырыйкымтыкларын ишетеп калып буладыр. Мисал өчен мин еш кына үзбәк телендәгесен тыңлыйдыр Америка авазының, чөнки аны тымалау һәр хәлдә Идел Уралда алай көчле түгел иде. Инде менә ул Свободага килгәндә, Израиль тавышы, Израиль авазы радиосына килгәндә, һәм дә инде татар башкорт редакциясе программалары, алар аяусыз төстә просто бик әйтәмиш каты тымаланып килде. Кәрим, сез инде күпме еллар монда Азатлыкта эшләгән кеше буларак, сез инде монда элек эшләгән 1960 елларда эшләгән кешеләрне хәтта ки күргән, алар белән эшләргә мөмкинлек булган име? Сез шуңа күрә сезнең белән иң башыннан башлыйк әле. Икенче дөнья сугышы тәмамлана. Дөньяда яңа геосәяси вазгыять формалаша башлый. Ниндирәк вазгыять була ул? Азатлык радиосына нигез салуга нинди хәлләре тәрәмне? Әлбәттә, ул бик дәһшәтле чорлар. Менә тарихка күз салсагыз, 40-нчы еллар азагы, 20-нчы гасыр турында сүз бара инде. 40-нчы еллар азагы һәм 50-нчы еллар башы, Икенче дөнья сугышы әле тәмамланган гына. Бер яктан Советлар берлеге һәм дә Көнбатыш илләре, Британия, бигрәк тә Кушма Штатлар арасында әлегә бер дошманга каршы көрәш хисе бар. Ләкин икенче яктан инде Көнбатышта шул ук американнар, британнар Сталинның сугыш җиңүенә исереп китеп, бөтен Көнчыгыш Европаны әкренләп үз астына алу омтылышлары күзәтелә башлый. Шул ук Чехословакиядә 1948 елда хакимияткә Сталин ярдәме белән коммунистлар килә, канун бозып, үзенә күрә бер путч була инде, ул фитнә була. Шуннан соң Көнчыгыш Европадагы башка илләрдә, Маҗарстанда, Польшада, бигрәк тә Румыния, Болгарстанда хакимияткә килгән коммунистлар әкренләп үз илләрендә дә әлегә кадәр һәр хәлдә Гитлер белән сугышка кадәр азмы күпме демократик шартларда тәрәккый иткән илләрдә дә совет тәҗрибәсен кертә башлыйлар. Һәм шуны күреп инде Көнбатышта беренче чиратта интеллектуаллар, сәясәтчеләр Сталинның Европаны әкренләп, Европаның уртасыннан тимер пәрдә төшерүен күреп, һәм бу тимер пәрдә дигән сүзне беренчеләрдән булып, менә бу яңа шартларда инде. Элекке Британ премьеры Черчилль әйтә, ул 1946 елда Америкада ул инде үзе премьерлыктан киткән була. Ул вакытта Америкада чыгыш ясый, Миссури штатында, аны Фултон чыгышы дип атыйлар инде, һәм шунда Көнбатышны яңа чынбарлыкны күрүгә һәм моның белән нәрсәдә булса эшләргә кирәклеген әйтә, шуңа өнди, һәм дә бу аның теге Советларга каршы яңа сугыш башларга дигән аңлатмый, ул киресенчә шын сугышка барып җитмичә, ләкин кешеләрне ничек тә булса аңнарын азат итү, ирекләштерү кирәклегенә басым ясый, һәм шуннан соң инде Көнбатышта моның белән нәрсәдә булса эшләргә кирәклеге турында уйлый башлыйлар. Ул арада Европада, бигрәк тә Германиянең Американ һәм Британ хакимияте астындагы зоналарында шактый гына сугыш әсирләре була. Шул исәптән татар башкортларда. Алар арасында төрле оешмалар оеша башлый. Алар шул хәтле күп, монда хәзер барсын да атап китү дә мөмкин түгел, ләкин андый оешмалар
Шуннан да төрле халыклар арасында оеша башлый. Казаклар да, үзбәкләр дә, азәрбайҗаннар да, украиннар, белоруслар, анда Балтык буе илләрен инде әйтмим дә, алар бигрәк тә актив булалар. Һәм тора-бара Американ администрациясе белән эш иткәндә, алар ахыргы чиктә менә шул тимер пәрдә артына барып җитәрлек информацияны җиткерә алырлык чаралар булдыру кирәклеге турында уйлый башлыйлар. Ул вакытта радио иң эффектив медиаларның берсе, бигрәк тә кыска дулкында. Шуңа күрә ахыргы чиктә радио оештыру турында килешенә беренче булып әле 40-нчы еллар азагында ук 49-нчы елда башта Американ зонасыннан Чехословакиягә беренче тапшырулар ясап карыйлар. Һәм алар бик гади, Чехословакия бит чиктә генә, ягъни бик ерак түгел. Шуңа күрә аны бу тапшыргычларны машинага урнаштырып, тәҗрибә шундый сынау тапшырулар ясыйлар 49-ның азагында. Инде махсус оешкан радио, ул Ирекле Европа дип атала. Һәм беренче чиратта шул чехословак, чех һәм словак телләрендә, поляк, румын, болгар, албан телендә дә була беренче тапшырулар. Алар 1951 елның 4 июлендә башлана. Ул вакытта әле бу программалар Көнчыгыш Европага гына юнәлдерелгән була. Ләкин инде әйтәм бит, хәрәкәт бара. Оешмалар үз эшен төрле тимер пәрдә артында калган милләтләр өчен нинди ирекле мәгълүматны ничек җиткерү юллары турында уйланган башка милләт вәкилләре, шул исәптән татар, башкортлар да СССР Советлар эчендәге милләтләргә дә мондый тапшырулар кирәклеген шул мәсьәләне күтәрә. Һәм 1953 елда ул вакытта ул радио освобождение, азат итү радиосы дип атала башта эшли башлаганда. Соңрак 59 елда ул радио Свобода, ягъни азатлык радиосына әйләнә инде. Һәм беренче булып урыс тапшырулары шул ук вакытта Төньяк Кавказга тапшырулар башлана шактый гына телдә. Чөнки әйтәм бит, сугыш әсирләре алар шугалы күп була. Илгә кайтудан баш тарткан әсирләр һәр халыктан җитәрлек. Шуңа күрә аларның үз оешмалары булгач, алар менә кем алына ул эшкә, радио тапшырулары оештыру эшенә, принципта ул аларга мөмкинлек бирелә. Татарлар белән, украиннар белән башкачарак, чөнки анда ул төрле сәяси мәсьәләләргә бәйле, чөнки сәяси мәсьәлә Американ я британнарга бәйле түгел, үзара. Чөнки ул оешмалар арасында анда җитәрлек була проблемалар. Чөнки урыслар гадәттәгечә, урыс оешмалары, алар берничә, Советлар берлеге ул бер ил, шуңа күрә бу вак милләтләр безнең белән булырга тиеш, безнең канат астында булырга тиеш дигән карашны алга сөрә. Әлбәттә, ул вак милләтләр моның белән килешми. Бигрәк тә украиннар белән татарлар. Шуңа күрә Украин программалары 54 елда гына башлана. Татарларныкы карар 53-нең сентябрьләрендә кабул ителсә дә, тапшырулар декабрьдә башлана. Һәм моның да үз аңлатмасы бар, чөнки радиода эшләр өчен тиешле һөнәргә ия булырга тиешсең, ничектер бу һөнәрнең нечкәлекләрен белергә тиешсең, ягъни журналист булырга тиешсең беренче чиратта, әйме. Һәм андыйларны табасы бик җиңел түгел. Радио эше бит ул, һәм дә ул теге бер-ике кеше генә эшли алмый аны. Башлаганда 4-5 кешелек, мөдирен санамыйча 5 кешелек штат була, һәм дә аңа хәтта беренче редактор итеп Америкада инде ул вакытта эшләп килгән Америка авазының татар редакциясе редакторы Нияз Максудов китерелә. Ул үзе бу сугыш әсирләреннән түгел, элекке беренче дулкын эмиграциясеннән һәм американ ватандашы, иң мөһиме. Америка авазындагы татар редакциясенең да, ансының да үз тарихы бар әлбәттә. Иң кызыгы, ул якынча 2 ел эшли, чөнки 51-нең июнендә беренче тапшырулар чыганың, һәм дә 53-нең сентябрендә туктый. Гадәттә бездә инде аңлаталар, азатлык төзелгәч, аның кирәге калмый дип, эш анда түгел. Американнарда финанс елы октябрьдә башлана, ягъни сентябрьдә тәмамлана. Американнар акчаны саный торган милләт, белеп ничектер кирәген аңлап, кирәк проектларга бирә торган милләт, һәм дә 53-нче елда киләсе елга бюджетны кыскарту, радиога гына карамый, бу бөтенләй дәүләт бюджетында,
кыскартуу максаты коюлган була. Һәм ахыргы чиктә татар редакциясе нәдә кыскарту әйтелә, ләкин анда кешеләр шул хәтле яз була ки, анда инде кыскартырга кеше дә булмый. Өстәвенә Нияз Максуди Мюнхенга күчеп килә һәм инде Мюнхендагы татар радиосын, Азатлык радиосын кыру эшенә җәлеп ителә. Әйтеп үтәм, бу Америка авазындагы татарча тапшырулар көн сайын ярты сәгать дәвамында була. Анда гадәттә Америка хәбәрләре, Америка сәясәте турында татар телендә хәбәрләр бирелә. Моның Америка авазының аның максаты, миссиясе башка төрлерәк, ул күбрәк Америка турында сөйли. Һәм ул һәр илдә диярлек бар иде ул заманда, үз илләре турында радиолар кыска дулкыннарда, шул асылда, шул ук Швеция радиосы, анда белмим, социализм шырында Чехословак радиосы, Болгар радиосы, Төркия радиосы, алар барсы да үз илләрендәге хәлләр турында сөйләп торды, таныштырып торды. Шуңа күрә Америка авазында шулайрак эшли иде. Һәм иң кызыгы, Америка авазында аларга 15 минутлык бирелгән вакыт була. Ләкин алар кешеләр аз булуга карамастан барбер ярты сәгатьлек итеп чыгаралар аны. Менә мин каядыр укыдым. Асылда анда эшләүчеләр иртән 8-дә эшкә килеп, сәгать кичке 10-ларда гына кайтып китә торган булганнар. Шул хәтле күп булган. Кешеләр барбер җитмәгән. Шуңа күрә ахыргы чиктә 50-нең сентябрендә Америка авазы татарча сөйләвен туктата һәм дә 50-нең декабрь башында мин хәтерлим, минем белән эшләгән хезмәттәшләрнең беренче тапшыру 9 декабрьдә чыкты дип, Надир Дәүләтнең, ул үзе дә әйткәндәй, заманында азатлыкта эшләп киткән кеше 70-нче елларда, ул яза 10 декабрьдә чыкты дип. Монда әллә ни зур хилафлык юктыр да, чөнки беренче тапшыру әзерләгәндә син сынау тапшыру әзерлисең, ул кайвакыт тәҗрибә шуны күрсәтә ки, бушка һавага сөйләгән кебек аны программаны әзерлисең, ләкин ул сынап карау өчен берничә көн үтә. Шуңа күрә шул 9-10 чыккан дип әйтеп була инде эфирга. Бу татар тапшыруларын башлап җибәрүдә Гариф Султан роле зур булаймы? Гариф Султан турында сез нәрсәләр беләсез? Аны күреп калдыгыз? Ниндирәк кеше иде ул? Гариф абый әлбәттә легендар кеше. Мин аны күрдем. Ул мин Мюнхенга килгәндә исән иде һәм шактый вакыт анда яшәде. 11-нче елда гына вафат булды. 2011 елда мин Мюнхенга 93-тә килдем һәм очрашкалып тора идек. Әлбәттә ул зур өлеш керткән кеше, сүздә юк, ләкин икенче яктан ул менә шушы башлап йөрүчеләр арасында исән калган һәм шулай озак яшәгән нәрнең бердән бередер дип уйлыйм инде мин. Шуңа күрә дә без күбрәк һәм күп кеше хәзер менә исән кешеләр, алар аның белән очраштылар, күрештеләр, интервьюлар алдылар һәм әлбәттә ул менә үзе ничек белә вазгыятны шулай сөйләде. Гәрчә анда оештыручылар һәм ничек дип әйтим, бу эшне башлап җибәрүчеләр җитәрлек шактый булган. Менә мин әйтәм, Тимурбек Давлетшинны, аны белгечләр хәтерлидер, ул үзе галим кеше, шулай ук Германиядә калып, анда эшләгән, Татарстан турында зур бер, Совет Татарстаны дип атала, ялгышмасам, зур бер академик язма, академик әсәр булдырган, язган кеше. Ул, мисал өчен, инде Ирекле Европа радиосының тапшырулары башлангачтан 52-нче елда ул әле шуның артында торган Американ оешмасының җитәкчеләре белән очрашып, татарлар турында мәгълүматлар бирә, саннары күпме, башка халыклар белән ничек яшиләр, һәм дә бу да үзенә күрә азатлыкның татарча тапшырулары башлау өчен зур өлеш булгандыр дип уйлыйм. Башкалар арасында да алар андый кешеләр күп һәм анда да шундан маска кирәк, Гариф әфәнде алар арасында иң яше булган кеше. Сугышка килгәндә, әсиргә төшкәндә аңа бары тик 19 яшь булган. Менә сез шуны күз алдына китерегез. Ягъни ул үзе хәзерге Уфа якларыннан, анда институтта укыган чагында фронтка китеп, шунда ук әсиргә эләгә ул һәм шуннан соң инде Германиядә торып кала. Гариф Султан истәлекләреннән бер өзектә тыңлап китик. Гариф Султан истәлекләре. 1952 елда американнар Азат Европа радиосын оештыру эшенә керештеләр. Моны алар Александр Керенский белән башлап җибәрделәр. Урыс булмаган халыкларның милли оешмалары Керенскийга шарт куйды.
Әгәр урыс партияләре безнең бәйсезлек принцибын танымый икән, без бергә эшләргә теләмибез дип. Шулай татар-башкорт редакциясе төзелде. Башкортлардан вәкил юк иде. Үзем Башкортстаннан булгач, башкортча да сөйләшә беләм. Шуңа мин башкортлар мәсьәләсендә якладым. Татар-башкорт редакциясе ачабыз дидем. Чуашлардан да кешеләр юк иде. Шулай итеп 1953 елда Азатлык, башта Идел Урал исемендә ачарга теләгән идек, татар-башкорт редакциясе оештырылды. Америка авазындагы татарча тапшырулар туктатылды. Керенскийның американнарга тәэсире бик зур иде. Ул һәммәсендә үз кулына алып, татар-башкорт тапшыруларын бераз гына вакыт биреп, урыс тапшырулары эчендә итәргә теләде. Без Керенскийга каршы чыктык. Американнарга үзегез идарә итегез, безгә аерым редакция кирәк дидек. Американнар шарт куйдылар. Үз милләтегезнең мәнфәгате, тарихы турында сөйли аласыз, ләкин хәзердән үк Русиядән аерылып чыгу мәсьәләсен бик күтәрмәгез диделәр. Әгәр бу мәсьәлә күтәрелсә, татарларны, Кырым татарларын сөргән кебек, үз милли территорияләреннән сөреп җибәрүләре ихтимал дип уйладык. Тапшыруларда без советларның милли политикасын тәнкыйтьләдек. Аңа кадәр азатлыкны оештырганчы, анда да татарлар арасында да төрле оешмалар оешып тора. Татар-башкорт тәшкилаты була. Алар инде даими шул татар мәсьәләсен күтәреп торалар, һәм алар арасында да каршылыклар була. Анда да ике төрле юнәлеш, һәм алар үзенчә идеологик яктан да көрәш алып баралар. Мисал өчен, Гаяз Исхакыйга бәйлеләр элеккеге эмиграция дип әйтик инде аны, һәм Гаяз Исхакыйны үзенең кумиры итеп күргән яңа шушы сугыштан калган яңа эмиграция вәкилләре, ягъни элеккеге әсирләр. Алар бер линияны алып бара, ягъни Идел Урал ул бәйсез булырга тиеш, Русиядән аерылырга тиеш дигән бәйсезлек линиясын. Шул ук вакытта әсирләр арасында инде совет тәрбиясен алганнар да шактый була. Алар арасында шул ук менә Шихаб Нигъмәтин әйтеп була. Ул әле беренче мөдире дә була. Соңрак ул беренче, аны ахыргы чиктә беренче мөдире итеп тә билгелиләр. Ул инде күбрәк тартыла, без бер илдә яшәгәчтен башта коммунизмнан арынырга тиешбез, аннарысын карарбыз дигән шундыйрак линия. Һәм радионы оештыру алынган американнар әлбәттә башта ничектер аңламыйлар да нишләргә соң монда, кайсы төркем белән эшләргә дигән, һәм татарларның соңрак эшли башлауы менә тагын шуңа да бәйле. Гомумән менә аларның менә Американ үзенең таләбе нинди була татарларга? Алар нәрсә, ничек тапшыруларны алып барган, нинди темаларга сөйләргә, ниндидер бер миссиясы ничек булырга тиеш дигәнрәк. Ул заманда хәзерге кебек миссия булгандыр дип уйламыйм. Безнең менә мисал өчен хәзер инде менә мин эшләгәннән бирле ул бар. Без Америка конгрессы грантына акчасына эшләсәк тә, шул конгрессның я Американ администрациясенең президентының безгә булай итегез, булай языгыз, тегеләй сөйләгез дигән мин үзем шәхсән бер кайчанда күргәнем, ишеткәнем, хәтта сизгәнем дә булмады. Безгә менә журналистика стандартларына нигезләнеп биргән мәгълүматның баланслы булуын, аны аңлатып бирергә, ягъни шәйнәп бирү дип әйтәм мин татарча, ул дөресрәк аны контекстка куеп бирү диләр. Чөнки бер нәрсә коры хәбәрне сөйләп кенә кеше бу хәбәр артында торган вазгыятны, вакыйганы күрмәскә дә мөмкин. Син аны тарихи контекстка куеп бирсәң, ул инде аңлап ала, булай икән, тегеләй икән дип. Менә шундый язу тәртибе ул азатлыкта, хәзерге азатлыкта күптән. Ул чорда ул хакта ничектер минем шәхсән махсус сорашып утырганым булмады. Һәм мин инде булган тарихи документларны карап, күреп кенә әйтә алам. Иң мөһиме, ул заманда радионың максаты илдә тыелган, илдә сөйләшенмәгән. Менә шул ук менә мин әйтәм бит, тыңлый башлаганда мине иң шаккаттырганы ул без белмәгән татар тарихын ишетү иде минем өчен. Һәм азатлык менә шул рольне бик әйбәт башкарды. Тыелган язмалар, 30-нчы еллардагы террор вакытында үтерелгән кешеләр, аларның бит әсәрләрен хәтта телгә алу юк иде. Шул ук атласыйлар, мисал өчен Худяков материаллар, Казан тарихы турындагы материаллары. Алар репрессияләнгән кеше буларак, аларның әсәрләрен уку гына түгел, аларны гомумән телгә алу тыелган иде. Һәм Азатлык радиосы менә шундый әсәрләрне биреп куллана.
Радио эшли башлау белән Советлар Берлеге аны томалый да башлый. Советларның томалау җиһазлары бар ил буйлап урнаштырыла. Алар көне төне эшли. Анда кизүдә торган хезмәткәрләр Азатлык, Свобода, Америка авазы тапшыруларын башлар алдыннан ук алар дулкынында гөжләп торган ясалма тавыш бирә башлый. Нәтиҗәдә көнбатыш тапшыруларын тыңлау еш кына мөмкин дә булмый. Алар беренче чиратта бит зур шәһәрләрдә яшәгән халык өчен инде томаларга тырышкан. Казан шул да булу сәбәпле, Самардан җибәрелгән дулкын, Казанга җибәрелгән дулкын ул безнең аша үтә, шуңа күрә көчле булганда минем фаразансы. Ләкин башкалар сөйләүенчә, мин 90-нчы елларда аралашкан кешеләр белән, илдәге кешеләр белән, алар да тыңлаган булган заманында һәм алар мисал өчен авылга кайтсаң күпкә яхшырак ишетелә иде дип сөйлиләр иде. Ул нәйтелгән, ул теге дәлилләнгән факт, чөнки чынлап та менә шәһәрләрдә ныграк томаланган һәм авыл җирләрендә кеше, мәсәлән, шәһәрдән авылга кайтып тыңлый алган. Татарстанның Балтач районыннан Рәфхәт Зариповның Азатлык турында истәлекләре чыккан иде. Ул Таузар авылында яшәүче Әдрәт ага Габдрахманов сөйләгәннәрне искә ала. Бу кисәкне тыңларга сезгә дә тәкъдим итәбез. Таузар авылында 1953 елларда ук зур булмаган ГЭС төзелеп электростанция булган. Шул ук авылда районда беренчеләрдән булган радио Узилда эшләгән. Әдәрәт абый ул вакытта яшүсмер малай буларак шул электростанциядә моторист булган. Кай вакытларда радио Узилны сүндерү вазифасында аңа йөкләп, радио Узил өчен җаваплы кеше иртәрәк кайтып китә икән. Кичке сәгать 11дә электростанция һәм радио Узил сүндерелә. Радио Узилны сүндерү алдыннан Әдәрәт радио алгыч тоткасын быргалап, матур җирезләргә тотынган һәм кинәт саф татарча сөйли торган дулкынга килеп капкан. Мин аны Казан радиосыдыр дип уйладым, дип сөйли Әдәрәт ага. Башта дөнья хәлләрен сөйләде. Аннары бер вакыт кайдадыр ниндидер коммунистларны тоттылар дип сөйләүгә күчкәч, минем башыма китереп сукты. Нәрсәдер дөрес эш түгелдер бу дип тиз генә радио алгычны сүндереп куйдым. Бу вакытта радио алгыч авазы радио Узил аша Таузарга һәм күрше тирә авылларга таралып өлгергән. Эшнең нәрсәдә икәнлеген аңлап, кемнәрдер икенче көнне иртүк бу турыда район түрәләренә хәбәр иткәннәр. Шундук мине, радио Узил өчен җаваплы булган Салих абый Булатовны, мәрхүмнең урыны җәннәттә булсын, һәм авылдан тагын бер түрәне тиз генә районга чакырып алдылар. Анда алар керә торган бүлмәдә үтә кырыс булган Әхмәтҗанов дигән кеше янына керәсе диделәр. Бүлмәгә килеп керүгә Әхмәтҗанов дигән кеше миңа текәлеп карашын ташлады да, бу малайны ник монда алып кердегез дип кычкырды. Мин ялан аяк басып тора идем, егылып китә яздым. Менә шушы малай тоташтырган инде ул чит ил радиосын, дип җавап тотты Салих абый. Барышкын моннан, диде Әхмәтҗанов миңа карап. Мин тиз генә кабинеттан чыгып ычкындым. Соңыннан Салих абый миңа бик яхшылап, радио алгычка кагылырга ярамаганлыгын үзәккә үтәрлек итеп аңлатты. Әле ярый үзе исән сау калды. Андый-мондый хәл булмады. Рәфхәт Зарипов, Татарстан, Балтач районы, Дүнтәр авылы. Кәрим, хәзер дә Азатлык томаланган Россиядә. Россиядә Азатлыкның интернет сәхифәсе эшләми, Instagram, Facebook ябык. Ягъни Азатлык аларда да эшли иде. Тарих тагын кабатланамы? Тарихның шундый гадәте бар, шуларның ул кабатлана, кемдер әйтә инде, мисал өчен беренче юлы кабатланган тарих, аннары соң ул фарс буларак кабатлана дип. Андый нәрсәдә мөмкин хәзер шуңа шаптыр. Әлбәттә, тарихның үз цикллары бар. Шуңа мин үзем тарихчы, шуңа күрә Казан университетында тарих факультетын бетергән идем, әлбәттә социология һәм сәяси фәннәр өйрәндем, ләкин без тарихны да шактый гына дөнья тарихында, үзебезнең җирле Татарстан тарихында шактый әйбәт кенә укыттылар. Шуңа күрә шулай дип әйтә алам. Бик аяныч әлбәттә хәзерге хәл, чөнки мин 90-нчы еллар азагыннан бирле 90-нчы еллар башыннан инде асылда эшләүче буларак, бит әле 90-нчы елларда Азатлык үзенең бюросын ачканда Казанда трансляция бар иде, кич бер сәгать, иртән бер сәгать Азатлык тапшыруларын бирә иде. Татарстанның төп дәүләт радио телевидение компаниясе. Ул заманда хәтта Шәймиев тә Азатлыкны мактап, менә бит инде без элекке елларда безгә әйтәләр иде, Азатлык ул дошман радиосы дип, ул асылда дошман радиосы түгел, үзебезнең татар радиосы дип сөйләгәннәрен хәтерлим. Һәм менә хәзер яңадан
Совет чорындагы душман радиосы дигән төшенчә, нарратив кайта һәм аны күзәтеп тору бик кызык, аяныч, үкенечле, ләкин миңа тарихчы буларак бик кызык, чөнки бу тарихның шул цикллар буйлап әйләнеп йөрүен күрсәтә. Әлбәттә, башка илләрдә ул әйләнүдән гыйбрәт алып, тормышларын яңарту юлын эзлиләр, юлларын табалар. Русиядә ул ни кызганыч, шул әлеге дә баягы һаман шул бер тырмага басуга әйләнеп кала. Иң аянышы әлбәттә ул процесс бара һәм аның кашан бетәчәген күреп тә булмый, әйтеп тә булмый. Әлбәттә ул бетәчәк. Әлбәттә ул бетәчәк. Сүз дә юк. Менә без бит күрәбез, менә Совет заманында ничек шул ук радиоларга каршы котырып, дөрес сүз шул булыр, котырып һөҗүм иткән чакларда булды. Һәм аннары соң кешеләр ничек үзгәрде? Азатлык үзгәрмәде. Азатлык менә ничек 50нче елда шул тыелган, ошамаган, хакимиятләргә ошамаган хәбәрләрне сөйләде. Ул хәзер дә бу эшен дәвам итә. Фақат илдәге хәлләр үзгәреп тора. Һәм ул үзгәрәчәк. Һәм тыңлаучыларыбызга да, укучыларыбызга да мин шуны әйтер идем. Дөнья ул күләсә, шуңа күрә яхшы чаклар һичшиксез. Шын хөррият чоры, 80нче еллар азагы, 90нчы еллардагы хөррият чоры ул барбер кире кайтачак. Шуңа күрә өметләребезне җуймыйк һәм бу эштә без һәр хәлдә үзебезнең тыңлаучыларыбыз белән бергә булырбыз. Мин шуны гына әйтә алам. Безнең һәркем үз ягыннан нәрсә хәленнән килә, шуны эшләргә тиеш. Азатлыкның 70 яшенә багышланган подкастның беренче чыгарылышын шушында тәмамлап торыйк. Киләсе эпизодта салкын сугыш вакытында азатлыкның ниләр турында сөйләвен, 1980нче еллар ахырында үзгәреш җилләр исә башлагач радионың да ничек үзгәрү турында сөйләшербез. Киләсе подкастта да безнең белән Кәрим Камал булыр. Әлегә саубулашып торыйк. Сау булыгыз. Сау булыгыз һәм мин шуны әйтә алам, инде соңрак әлбәттә башка хезмәткәрләребез дә кушылыр, чөнки без монда бердәм, бер команда эшлибез, шуңа күрә аларның да әле сөйләрлек хатирәләре шактыйдыр дип уйлыйм. Рәхмәт. Азатлык подкастларын сез azatlyk.org сайтында, Telegram, ВКонтакте кебек социаль челтәрләрдә, Spotify, Яндекс.Музыка, Google Подкаст кебек платформаларда тыңлый аласыз.